Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Иң зур гынаһларның 31-нче төрен алырбыз. Ул да булса туганлык җепләрен өзү, ягъни туганнар белән инде араны өзү, алар белән инде аралашмау, хәбәрләшеп тормау инде һәм инде тагын да куркыныч инде гомумән дошманлыкта булу. Хәзерге көндә күрәбез, кызганычка каршы мал бүлешүдә инде туганнар бер-берсе белән дошманлаша, бер-берсен күрә алмый башлыйлар. Кызганычка каршы шушы вакытлыча дөнья белән алдану аркасында кеше шушы зур гынаһка бата. Әмма ләкин ислам динендә инде бу бик зур гынаһлардан санала, бик куркыныч гынаһлардан. Инде Аллаһ Тәгалә җәннәткә кермәстәй, кем шушы гынаһны кыла, кем туганнар белән инде араны сакламый. Һәм шуңа күрә мусульман кешесе инде шул әтисенең яки әнисенең бер туган апалары, энеләре, бер туган абыйлары, энеләре белән инде араларны сакларга тиеш. Алар белән аралып, хәлен белеп инде көченнән килгәнчә инде ярдәмләшеп яшәргә тиешләр инде. Һәм алар белән дошманлыкта булырга тиеш түгел инде. Чөнки күп вакытта менә бу дошманлашу, араны өзү килеп чыга мирас бүлү мәсьәләсендә инде. Әти-әнисе үлә дә, һәм инде аның калган малын балалары бүлә башлагач, китә талаш, китә сугыш. Мин карадым ди, миңа күбрәк булырга тиеш ди, бөтенесе дә булырга тиеш ди. Һәм менә Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе, менә шушындай туганнар арасында да дошманлык чыкмасын өчен инде Аллаһ Тәгалә мирасны билгеләп куйган инде. Кызы шуның хәтлек микъдарда ала, малае шуның хәтлек микъдарда ала. Гына шуның хәтлек тия дип инде. Һәм шуңа күрә инде әгәр дә кеше Аллаһ кушканча менә шушы Коръән сүрәләрендә булган Коръән аятлары белән инде гамәл кылган булса, менә бу ыгы-зыгылар, менә бу дошманлыклар килеп чыкмас иде. Кызганычка каршы кеше диннән ерагайган саен ул туганнарын да дошман күрә башлый, ул бер-беренә һөҗүм ясый башлый инде. Бер сәбәп шул диннән ераклашу аркасында. Шуңа күрә менә кем үлде икән инде, без үзебез карамакта инде мал бүлешергә тиеш түгелбез, без менә шушы Аллаһ Тәгалә әйткәнчә мирас хөкеме белән бүленергә тиеш инде. Бүген дә нәрсә күрәбез туганнар арасында? Авылдагы ширек йортны да бүлешә алмыйча бер-берсе белән дошманлашалар. Хәтта инде судка бирәләр, бер-берсен күрә алмас дәрәҗәгә җитәләр. Менә мусульман кешесе мондый адымнардан ерак булырга тиеш. Һәм ул Аллаһ Тәгалә кушылганча Коръәндәге аятлар белән генә мирасны бүленергә тиеш инде. Һәм 3 көнлек дөнья белән алдаланып, мал белән алдаланып, бер-берсен инде күрә алмаслык дәрәҗәгә җитәргә тиеш түгел. Чөнки кыямәт көнендә бу малларның берсе дә кирәк булмый, бер нәрсәсе дә ярдәм итмәячәк. Киресенчә инде дуслык белән, туганлык белән инде матур гына яшәргә кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсенең 1-нче аятында да әйтә: "Ваттакуллаһаллази тасаалуна биһи вал архам" ди. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз ди, сез бит бер-берегездән аның исеме белән сорыйсыз ди, һәм туганлык мөнәсәбәтләрен үзүдән сакланыгыз ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә, туганлык мөнәсәбәтен, туганлык араларын ди үзүдән саклагыз ди, сакланыгыз ди. Аллаһ Тәгалә кисәтә, туганлык җепләрен инде үзмәскә куша. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде безне тагын да кисәтә, тагын да куркыта инде. Бухари җыентыгында килә торган хадистә: "Ла тадхулул җанната катиун" ди. Үз туганнары белән арасын үзүче кеше ди, ул ди җәннәткә кермәс ди. Кеше әгәр дә туганнары белән аралашмый икән, аларның хәлен белешми икән, алар белән элемтәдә тормый икән, бу кеше ди нәрсә җәннәткә кермәс ди. Шуңа күрә без әти-әниләребезнең бер туган апалары, сеңеләре, абыйлары, энеләре белән инде элемтәдә торырга тиешбез инде, аралашырга, сәламләшергә тиешбез. Һәм Аллаһ Тәгалә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән сахих хадисендә әйтте: "Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахир фальясил рахимah" ди. Кем ди Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көне иман китерде икән ди, ул ди туганлык җепләрен сакласын ди. Туганнары белән аралашсын, туганнары белән инде дус булсын, тату булып яшәсеннәр ди. Әгәр дә син чынлап торып Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китергән булсаң, ягъни Аллаһка ышанган булсаң, инде кыямәт көненең хаклыгына ышанган булсаң ди, шушы туганнарың белән аралашырга, туган булып, дус булып, тату булып яшәргә тиешсең ди инде.
Һәм тагын әле туганлык җепләрен саклауның бер файдасы бар инде. Без яратканча инде, без бит мал яратабыз, дөнья яратабыз бит шулай бәме. Безнең шикелләргә дә Пәйгамбер саллаллаһу шатландыра нәрсәдә Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә: "Мен ахабба ан юбсата лаху фи ризқихи ва юнса лаху фи аtharihi фальясил рахимахти." Ризыгың киң булуын теләсәң ди, ризыгың киң, монда ашау гына ризык килми, шулай акча да керә монда машиналар да керә, монда йортлар да керә, монда балалар да керә. Ризык төшенчәсенә ашау гына керми. Без әйтәбез икән, ризыгың киң булсын дип, синең ризыгың дип, аңа без ашау гына дип аңларга кирәкми. Аңа акча да керә, аңа хәерле, яхшы эш тә керә. Карьерный рост дигәнне безнең телдә әйтсәк инде. Тормышны яхшы булуы инде. Кыскача әйткәндә, балаларның күп булуы, сәламәт булуы, үзебезнең сәламәт булуы. Гомумән бу шушы ризык төшенчәсенә керә. Шушы ризыгың киң булуын һәм гомереңнең озын булуын теләгән кеше дә туганнары белән араны үзмәсен ди. Бу тагын бер сәбәп, әгәр дә син бай, мал, мул тормышта яшисең килә икән, шушы бәрәкәтле, хәерле озын гомер белән инде Пәйгамбәрбез әйтте, туганнар белән араны үзмәсен ди. Шуңа күрә менә туганнар белән инде матур гына дус булып яшәү, аралашып, сәламләшеп, хәлләрне белеп инде ул безнең ризыгыбызны арттыра икән һәм тагы гомеребезгә бәрәкәт бирә икән инде. Бу тагын да безне теге этәрә торган, туганнар белән дуслашырга, туганнар белән инде якын булырга шушы хадис булып тора инде. Һәм шулай ук Муснад имам Ахмад җыентыгында килә торган Кутси хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мен васалаха васалтуху ва мен ката'аха катa'туху" ди. Мин ди туганлык бәйләнешләрен саклаучыга ди, якын булырмын ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Һәр вакытта Аллаһ Тәгаләне саклаячак, дуаларына җавап бирәчәк инде, эшләрен уңышлы итәчәк. Аллаһ Тәгалә якын булырмын ди. Һәр вакытта да аңа ярдәм итәчәк. Кем дә инде туганнары белән араны үзә ди, мин аннан инде шулай ук үзелермен ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә аңа якын булмас, дуаларына җавап бирми торган булыр, аны сакламый торган булыр. Шуңа күрә шулай ук бу куркыныч. Һәм шулай ук Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Нәсаи җыентыгында килә торган сахих хадистә туганнар белән шушы элемтәне аларга ярдәм итүне тагын да безгә этәрә, омтылырга куша. Ничек итеп? Мискенгә, берәр мохтаҗга садака бирү, ул садака бирү генә ди. Бу садака бирү хөкемендә әҗр савабын аласың, һич шиксез, бу ярдәмең өчен. Туганыңа ярдәм итү, ягъни берәр мохтаҗ, берәр мискин мохтаҗ туганың бар икән, аңа ярдәм итәсең икән, садака бирәсең икән ди, бу ди садака бирү дә була ди. Һәм туганлык бәйләнешләрендә, туганлык җепләрендә саклау була ди. Ягъни икеләтә әҗр савап аласың ди. Син монда берәр мохтаҗ кешегә ярдәм иттең икән, акчалата, садака бирдең диме, ярдәм иттең ди. Син ди садака өчен бик зур әҗр савап аласың. Чөнки ислам динендә шушы садака бирү инде мал белән ярдәм итү бик зур әҗр саваплы гамәлләрдән. Ләкин тагы туганың булса ди ул, аңа бирәсең икән ди, ул мохтаҗ булып, мискин булып яки авыр хәлдә ди, аңа операция, даруга акча кирәк ди, һәм башка төрле ярдәмнәрдә ярдәмләшәсең икән ди, син садака әҗрен дә аласың ди, һәм шуңа өстәвеле туганлык җепләрен саклаган әҗр савабын да аласың. Ягъни икеләтә, русча әйтсәк, двойная выгода килеп чыга инде. Шуңа күрә менә бу хадис инде этәрә, туганнарга ярдәм итү ул ди тагын да саваплырак ди, мондай гади кешегә генә ярдәм итүгә караганда инде. Бу хадис инде тагын да туганлык элемтәләрен инде саклауга һәм инде тагын да ныгытырга этәрә. Шуңа күрә инде безгә менә мусульманнарга, дин тотучыларга инде туганлык җепләрен сакларга кирәк инде. Булдыра алганча, көчебездән килгәнчә, әгәр дә мөмкинчелегебез бар икән инде, ничек ярдәм итәрбез анда? Яки киңәш белән, яки мал белән инде, елмаю белән булсын, анда без аларга ярдәм итәргә тиешбез һәм тырышырга да омтылырга тиешбез инде. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безгә тawfiq хидаят бирсен, шушы туганлык җепләрен сакларга инде һәм сәбәп булсын безнең җәннәтләребезгә керергә инде. Алар белән дошманлашмыйча, алар белән дус, тату яшәргә насыйп әйләсен. Субханака Аллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.